Сәлем дуслар, шәһәребез буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Һәм бүген без Татарстан Республикасы Милли китапханәсенең яңартылган бинасында. Бинаның беренче катында түшәмгә татар әлифбасы хәрефләре эленгән. Биредә тарихның төрле чорында татарлар кулланган рун, уйгыр, гарәп, латин һәм хәзерге кирилл хәрефләре урнаштырылган. Китапханәдә заманча һәм классик уку заллары бар. Әйдәгез заманча залга киттек. Моңа кадәр китапны яздыртып алып, үзем белән өеңә алып китергә ярамаган. Ә хәзер мондый мөмкинлек бар. Китапларны махсус автоматлаштырылган җиһаз ярдәмендә яздырып алырга мөмкин. Ләкин моның өчен бердәм китапханә билеты кирәк. Кызганыч, минем әлегә билетым юк. Шунысы бар, заманча залда укучы билетың булмаса да, рәхәтләнеп утырып китап укый аласың. Татарстан Милли китапханәсенең бай тарихы бар. Казанда яшәгән туган якны өйрәнүче Иван Алексеевич Фторов шәхси китапханәсен үзенең улына калдыра. Шушы коллекция хәзерге Милли китапханәнең нигезе булып санала. 1844 елда аның улы Николай Фторов коллекцияны Казан шәһәренә бүләк итә. Күп еллар китапларга урын табылмый. 1865 елның 24 гыйнварында китапханә ачыла. Бу шәһәр халкы өчен зур вакыйгага әйләнә. Китапханә төрле елларда Үзәк губерния китапханәсе, Үзәк шәһәр китапханәсе һәм Владимир Ильич Ленин исемен йөртә. 1991 елдан Татарстан Республикасы Милли китапханәсе исемен йөртә башлый. Хәзер Милли китапханә фондында 3 миллион 400 меңгә якын китап һәм кулъязмалары бар. Ике тамаша залы, күргәзмәләр залы, тавыш яздыру студиясе дә бар. Үсмерләр өчен дә аерым бүлмә каралган. Өлкәннәр, ишеттегезме? Бу бүлмә бары тик безнең өчен. Биредә китап саклагычлар да бар. Алар климат контроль, дымлылыкны киләү һәм янгынны сүндерү системалары белән җиһазланган. Китаплар стеллажларда саклана. Ә стеллажлар рейсларда урнашкан. Тузан кудырма системасы да бар. Китапханәнең икенче катында классик уку залы урнашкан. Биредә 170 меңгә якын китап урын алачак. Шуларның 100 меңнән артыгы татар телендә. Чит телләрдә 80 мең басма бар. Сирәк китаплар һәм кулъязмалар 70 меңгә якын. Теләүчеләр өчен Милли китапханәдә таныштыру экскурсияләре оештырыла. Һәм китапханә якын киләчәктә тулысынча эшли башлаячак. Бүгенгә менә шулар иде дуслар. Китап белем шишмәсе. Шуны онытмагыз. Сау булыгыз.